Яшерин Батырын түгел соңгы елларда Ульяновскига гастрольләргә килүче Казан артистлары да тамаша залларын тутыра алмаган бер чорда Нур театрына билетлар бер-ике алдан сатылып бетә. Спектакльләрне дә бик оста сайлый белә бит. Бигрәк яратып йөрибез. Минем бөтен дусларым күбәүләп 11-12 кеше сразу киләбез без. Менә бу коллективны һәрбер спектакль көтеп алабыз. Аларның уйнаганда үзен кереп уйнаган кебек, шул кадәр яхшы уйныйлар артистлар үзенең. Нур театр спектакльләрен карарга шәһәрдә яшәүчеләр генә түгел, өлкә авыл районнарыннан да киләләр. Ара ерак дип тормаганнар 160 чакрымдагы Инза шәһәреннән дә килүчеләр бар. Bütün эшләребезне ташлап, менә шулай спектакльгә килдек. Татар халкының спектакльләрен шулай күрәсебез килә, карасыбыз килә, сагындыра инде. Кайчан кайтты? Обратно век. Другом считается. Кайтканына обратно. Күзгә башка күренми. Ачуланма достым. Ни дисең, исән икәнлегеңне белмәдең. Ничек исән икәнлегемне белмәдең? Дух. Озын гомерле булырсың. Мин сине бу якты дөньядан күптән югалткан идем. Күптән ничә җирләргә достым. Ничек җирләргә иде? Мин Зәмзәмияне эзләп кайттым. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова җитәкләгән әлеге коллектив ел сайын семберләргә 2 премьера тәкъдим итә. Быел алар Данил Салиховның язмыш әсәрен алганнар. Пьеса нәкъ менә бүгенге көн кадагына суга торган драма. Ул узган гасырның 70-80 елларында Афган сугышында катнашып, сукырайып кайткан инвалид егетнең бүгенге тормышын чагылдыра. Әмир, синең тормышындагы иң рәтлегене нинди? Синең сукырәтиңә кияүгә чыккан көнем? Нәрсәни дәресләрен әзерләдеңме? Өлгерәм. Кайчан өлгерәсең? Быел мәктәбеңне тамамлыйсың. Кая барырга уйлыйсың? Институтка кертергә минем акчам юк. Диванда синең сукырәтиңне карап утырган бакча китереп бирмиләр. Нәрсәни? Бар әле кухняга. Бар суыткычларны алып куй. Заманаша шундый бит инде бөтен тирә-якта сугыш бара. Элек вакытларда да әниләр шул сугыш аркасында күпме әрнү күрделәр, күз яшьләре түктеләр. Менә бу спектакль аша без яшь буынны туган илгә карата мәхәббәт уятып, патриотик тәрбия бирү иде безнең максат. Сүздә юк, коллектив максатына ирешкән, залдагы тамашачылар арасында яшьләр дә аз түгел. Өлкән буынның күзләрендә яшь күренә. Артистлар да һәрберсе үз ролен эчтән аңлап, йөрәккә барып җитәрлек итеп уйныйлар. Бүгенге спектакль, конечно, авыр булды. Эчтәлеге белән авыр булды. Күргәнсез, сизгәнсез күзләребездән тере яшьләр чыкты. Действительно, менә шушылай, без бит инде тамашачыларны бирергә тиеш. Эчтәлеген аңлатып бирергә, ачып бирергә тиеш. Без уйлыйбыз. Безне аңлаганнардыр диеп. Спектакльдәге Афганстаннан сукыр булып кайткан егет ролен коллективка беренче көннәрдән бирле йөрүче Мәүлүд Шәрәфетдинов уйнады. Рольгә кереп китүе башта авыррак булды, соңыннан инде бик укыгач, мин моны эшләргә дип тырышкач, мин кереп киттем рольгә. Гомумән бу көнне һәр артист үз ролен җиренә җиткереп, образны ачып бирә алды. Чөнки әсәрдәге вакыйгаларның байтагын алар үз күзләре белән күреп, шул чорда яшәгән кешеләр. Бу спектакльдә ана роле бик авыр, тирән мәгънәле, шын ананың йөрәгеннән чыкканын күрсәтә белергә кирәк халыкка. Ничектер эшеңнән алып бирергә кирәк халыкка. Әсәрне тамашачы чын мәгънәсендә яратып, җылы кабул итте. Спектакль тәмамлангач та алар артистларны аягүрә алкышлады. Чәчәкләр алып килгән күчтәнәчләрен сәхнәгә менгерде. Коллектив яңа елдан өлкә буйлап гастрольгә чыгачак. Аның беренчесе 28 гыйнварда Димитревград шәһәрендә булачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.